Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина таба койбір темалар турында кыскача. Йоршоллыда машина төзүчеләр көнен билгеләп үттеләр. Эш визиты белән шәһәргә республика башлыгы Рөстәм Миңнеханов та килде. Кичектергесез ярдәм һәм профилактик тикшерүләр Калмашта яңа ФАП ачылды. Шәһәр өчен үзенчәлекле вакыйга Йоршоллыда 2 миллион 500 меңенче йөк машинасын чыгару уңайыннан тантана узды. Чарада Казаннан һәм Мәскәүдән мөхтәрәм кунаклар катнашты. Машина төзелеше көне белән Россия Федерациясының атказанган артисты Салават Фатхетдинов та котлады. Хәбәрчебез вакыйга урыныннан җентекләбрәк. Луиза Шахиева заводта 17 яшеннән эшли. Шул кызының гомуми стажы 45 ел ират һөнәре булуга һәм катлаулы хезмәтенә карамастан, аңа барысы да ошый. Бүген ул Татарстан Республикасының атказанган машина төзүчесе исеменә лаек булды. Минем шахтер булып эшләгән Перемдә. Алар барыбер теге авыр эштә эшләгәч, без, видимо, бөтенебез дә шундый авыр эштә эшлибез инде. Мин шундый авыр эштә эшләргә яратам инде. Җиңел эштә мин эшли белмим инде. Миңа лучше авыр эштә. И авылларга кайткачта шулай авыр эштә эшлибез. Бәйрәм кунаклары өчен Россия флагы төсләрендә техника әзерләделәр. КАМАЗ конвейердан 2 миллион 499 мең 998 номер астында төште. Зәңгәр КАМАЗ цифры бер берәмлеккә күбрәк. Һәм менә ул кульминационный момент, юбилейлы кызыл йөк машинасы. Данные автомобили поколения К5 очень отличаются от поколения К4. Здесь очень комфортный салон, то есть ездить комфортнее, ну и система БИС более понятная, более интереснее и очень много функций. КАМАЗ ул завод кына түгел, бу безнең илнең горурлыгы, прогресс һәм Россия автосәнгате көче символы. КАМАЗ — это бренд, это символ нашей страны, символ нашего машиностроения, всей автомобильной отрасли России. Вы действительно наша гордость. Я хочу вам пожелать новых успехов, новых грузовиков, новых продуктов, которые вы будете здесь разрабатывать, которые будете производить. Ну а мы всегда рядом. 2,5 миллион машина менә монда эшләнеп чыккан сезнең куллар белән. Сезнең һәммәгезгә дә зур рәхмәтләр. Үзегезне саклагыз, исән-сау булыгыз. КАМАЗ гөрләп торсын, эшләр уң булсын. Бәйрәм белән сезне. Предприятиянең иң яхшы һәм иң тугры хезмәткәрләре дәүләт бүләкләре алды. Моннан тыш аларны шәхсән Россия Федерациясының атказанган артисты Салават Фатхетдинов та котлады. Алдагы майданчык КАМАЗның фәнни техник үзәге булды. Рөстәм Миңнеханов үзе заманча КАМАЗ автомобильләрен сынап карады. Особую часть занимает пассажирский транспорт. Вы видите наши новые автобусы. Тот автобус, что ездит, это автобус 5-го поколения. Мы очень серьезно поработали над характеристиками. То есть мы на 900 килограмм снизили массу автобуса. Мы увеличили безопасность транспортного средства за счет более жесткого кузова и улучшения характеристик по системам МАДАС. Мы стремимся к тому, чтобы на улицах наших городов ездили безопасные и, конечно, красивые автобусы. Визит кысаларында делегациягә карьер һәм агач әзерләү техникасының соңгы модельләрен, шулай ук КАМАЗ шассиендагы компасларны, тягачларны һәм махсус машиналарны күрсәттеләр. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бүген Чаллыда машина төзүчеләр көнен билгеләп үттеләр. Гадәттәгечә автомобиль төзелеше башкаласына республиканың барлык шәһәр һәм районнарыннан бу тармакның иң яхшы белгечләре килде. Аларны һөнәри бәйрәмнәре белән Россия сәнәгать һәм сәүдә министры Антон Алиханов, Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов һәм шәһәр мэры Наил Мәхдиев котлады. Бу Россия сәнәгать һәм сәүдә министры Антон Алихановның беренче визиты. Сәнәгать һәм сәүдә министрлыгы башлыгы билгеләп үткәнчә, машина төзелеше секторы 4 миллион кешене берләштерә. Ул СВО узыру темасына да кагылды. Антон Алиханов билгеләп үткәнчә, машина төзүчеләр ярдәме белән дә операция уңышлы уздырыла. Как вы перевыполняете, работаете в 3-4 смены на заводах сейчас, это действительно подвиг, и победа куется и на фронте, но и здесь в тылу. От того, как эффективно будет выстроена ваша работа, зависит успех всей нашей страны, всего нашего Отечества. Поэтому вас всех с праздником, всего самого-самого доброго и новых успехов. Спасибо.
Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов та төзүчеләргә хезмәтләре өчен рәхмәт белдерде. Мондый катлаулы заманнарда машина төзелеше предприятиеләре түзә алды. Нәкъ санкцияләр һәм импортны алмаштыру шартларында алар уңышлы эшли. Самое сложное время, несмотря на санкции, на сложности с компонентами, республики справляются. Справляются потому, что у нас вот такая мощная команда, у нас хорошие традиции, и мы искренне благодарим каждого из вас за ваш вклад по развитию машиностроения. Бигзур Рахмат, большое спасибо. Тармакның иң яхшы вакилләре лаеклы бүләкләр алды. Хезмәт династияләре, предприятие ветераны, яшь инженеры, техник, түгәрәк җитәкчесе кебек айрым номинацияләрдә белгечләрне дә билгеләп үттеләр. Спасибо вам за службу, спасибо вам за дружбу. И дальше мы также вместе будем с вами дружно, красиво и эффективно работать на благо нашей страны, нашей мощной, многонациональной и дружной республики Татарстан и во благо наших городов и районов. Байрам белән бик зур рәхмәт. И гордимся все вместе нашей профессией. Потому что вот то, о чем сегодня Антон Андреевич сказал, да, идет специальная военная операция, никто из нас не спрятался, не убежал, не сказал, что это невозможно. Мы решали и решаем любую задачу, которую ставит перед нами президент страны и наше правительство. Уверены, что мы не подведем. Арганзалы каршында республикада җитештерелә торган техника күрсәтелде. Булар алардан башка агросәнәгатьне үстерү мөмкин булмаган вертолетлар, авыл хуҗалыгы техникасы һәм башкалар. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Тимур Сафронов, яңалыклар. Кичектергесез ярдәм һәм профилактик тикшерүләр өлкән буындыкады сыксаларында яңа ФАБ ачылу Калмаш халкы өчен көтеп алынганы бүләк булды. Фельдшер-акушерлык пункты сәламәтлек саклау милли проект кысаларында беренчел звеноны модернизацияләү программасы буенча төзелгән. Ачылыш чарасында безнең төшерү төркеме дә булды. Рәзинә Мәхсумова Калмаш авылында фельдшер булып 1973 елдан бирле эшли. Бу вакыт эчендә нигездә зур булмаган иске йортта эшләдем дип искә ала ул. Ул вакытта заманча фельдшер-акушерлык пункты турында хәтта хыялланмаганнарда. Нык сөенәбез, авыл белән сөенәбез. Бундый фаплар кирәк, авылларга кирәк. Якты, чиста, матур. Фәндәлия Карамова Калмаш авылының хәзерге фельдшеры. Тукай Үзәк район хастаханәсендә ул 40 ел эшли. Аның сүзләренә караганда, элек Калмаш халкына медицина ярдәмен балалар бакчасы бинасында күрсәтергә туры килгән. Рәхмәт хөкүмәтебезгә, җитәкчеләребезгә. Халыкка сыйфатлы хезмәт күрсәтү өчен мондый медпункт бик кирәк иде. Рәхмәт игътибар биргәннәре өчен, халык өчен кайгыртканнары өчен бу бина безгә бик кирәк иде. Рәхмәт. Фельдшер-акушерлык пункты сәламәтлек саклау милли проекты кысаларында сәламәтлек саклауның беренчел звеносын модернизацияләү федераль программасы буенча төзелә. Фельдшерско-акушерский пункт в селе Калмаш объявляется открытым. Хәзер авыл халкы барлык кирәкле квалификацияле медицина ярдәмен ала, уңайлы шартларда профилактик тикшерүләр уза алачак. ФАБ бинасы барлык заманча таләпләргә җавап бирә. Здесь у нас комната приема, где уважаемые фельдшера будут принимать пациентов для того, чтобы им оказывать первичную медико-санитарную помощь, а также проводить профилактические медицинские осмотры. Например, в рамках первого этапа диспансеризации люди забирают анализы, а также заполняют анкету, измеряют свои антропометрические данные, а также в рамках выезда терапевта из СРБ сюда приезжает терапевт и проводит краткое консультирование по итогам первого этапа диспансеризации. Бу ФАПның үзенчәлеге шунда ки, хатын-кызларны тикшерү акушерлык креслосыннан тыш, монда диагностик тикшерүләр үткәрергә һәм онкология ауруларының үсешен ачыкларга мөмкин булган махсус прибор да бар. Тукай районында инде безнең сәламәтлек саклауга шулай ук әйтеп үтелгәнчә игътибар бик зур бирелә. Менә шушындый мотор медицина пунктлары монсы инде безнең районда 16-нчысы, 2013 елда менә башланган менә шушы программалар эшләвен. 16-нчы менә шундый ФАП тапшырыла быел Калмаш җирлегендә. Минем инде бик зур рәхмәт әйтәсе килә үзебезнең хөкүмәтебезгә, Татарстан Республикасы җитәкчелегенә. Капиталь ремонттан соң якын арада Тукай районында тагын бер ФАП үз ишекләрен ачачак. Ул яңа бистәсендә урнашкан. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар.
Су табара демек жылра киенергә кирәк. Шалда Белоруссия киемнәре күргәзмә ярминкәсе шәһәрдәшләребезнең һәм шәһәр кунакларын сөендерүен дәвам итә. Иратлар һәм хатын-кызлар өчен ботинкалар, ярым ботинкалар киң ассортимент беркемне дә битараф калдырмаячак. Моннан тыш күргәзмәдә төрек текстиле дә алырга була. Ашыгыз, сезне Муса Җәлил проспекты 55Б адресы буенча көтеп калалар. Секрет сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы. Төрле аякка сыйфатлы һәм җылы аяк киемнәре Беларусь җитештерүчеләре күргәзмәсендә төрле зәвыкка аяк киеме табарга була. Данная обувь сделана для женщин, которые ценят комфорт и удобство. И также особенно подойдут покупательницам с деформированной стопой. Эта модель славится своей герметичностью, так как подошва склеивается методом вулканизации. В задней части располагается небольшой полукаблук для разгрузки опорно-двигательного аппарата и суставов, как зачастую рекомендуют ортопеды. Күп кенә шоулар һәм шәһәр кунаклары Белорус аяк киемнәренең сыйфатын лаеклы бәяләргә өлгергән инде. Вот мы решили сегодня мне приобрести белорусскую обувь. Я походил, она очень хорошо сидит на мне. Рекомендую всем челнинцам и приезжим приобретать эту обувь. Мягкие такие, удобные очень. Мне очень нравится. Я давно хотела таких. Күргәзмә ярминкәдә төрек текстилен дә алырга була. Йокы, урын җир әйберләре, мендәрләр һәм одеяллар, плетлар барысы да бер урында. Состав ткани для постельного белья полностью натуральный. Здесь присутствуют только хлопковые нити высокого качества. Для пошива постельного белья используется полотно с плотностью расположения нитей 120-150 грамм метр квадратный, что обеспечивает хорошую мягкость и прочность. Легко поддается глажке и делает ваш сон приятным и комфортным. Белоруссия киемнәрен һәм текстильне Муса Җәлил проспекты 55Б адресы буенча алырга була. Секрет сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Народный артист России Константин Райкин. 15 октября. ДК «Энергетик».